Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Сак булыгыз, ремонт. ГЭС бистәсендә капиталь ремонт эшләре башланды. Хәтер һәм кайгы көне 82 ел элек Бөек Ватан сугышы башланган көн. Бүген ил буенча һәм шәһәребездә дә истәлекле акциялар узды. Чаллыда гидростроительләр урамын капиталь ремонтлауга керештеләр. Юл өлеше дә яңартылачак, элек монда булмаган тротуарлар да төзеләчәк. Төзелеш эшләренә 150 миллион сум акча бүлеп бирелә. ГЭС поселогында яшәүчеләр әйтүенчә, бу үзгәрешләрне алар бик күптән көткәннәр. Иске сукмак, өлкәннәр һәм коляскалар ниләр өчен уңайсыз һәм монда җәрәхәтләр алу ихтималы да зур. Дороги, видите, вон какие. Спотыкаешь, сходишь. Асфальта надо бы отремонтировать, конечно. Плиты побитые, все побитые. Сделали вот спуск для колясок прямо вплотную к бетонке. Там неудобно с колясками подниматься, там машины стоят. В общем, здесь неудобно вот для детей, родителей с колясками. Все дорожки устаревшие, еще с Советского Союза. А в чем было неудобство? Ну, для пожилых людей, например, неровность дороги. Они могут, неустойчивость, могут упасть. Да, вообще опасно, особенно когда лед, вообще люди падают. Төзелеш эшләренең бер өлеше инде башкарылган. Булачак велосипед юлының бер өлешенә бетон салынган инде. Эшчеләр сукмакны киңәйтү өчен территорияны чистарта башлаганнар. Деревья, которые нужно убирать, вот их пилим. То есть дорогу будут расширять? Да, тротуар именно. Тут не дорога будет, а тротуар для пешеходов. Там выход на пешеходку будет, тут мы одну липу спилили. И тут, соответственно, здесь 3 березы. Тут 2 березы надо будет, и там кое-какие деревья еще. Төзүчеләр әйтүенчә, бу территориядә эш әле күп. Объектны җәй ахырына тапшырырга планлаштыралар. Лилия Гатина, Христина Блабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Нәкъ 82 ел элек Бөек Ватан сугышы башланган. Тарихта ул иң куркыныч һәм иң кан койгыч сугыш дип истә калган. Сугыш миллионлаган кешенең гомерен өзгән һәм һәрбер гаиләгә диярлек кагылган. Бүген ил буенча истәлекле акциялар уза, Чаллы да искәрмә түгел. Битараф булмаган шәһәрдәшләребез шәмнәр кабыза, геройлар һәйкәлләре янына килә, чәчәкләр сала. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Наше дело правое. Враг будет разбит. Победа будет за нами. 1941 елның 22 июня 82 ел элек иртәнге сәгать 4-тә иң җимергеч, иң кырыс һәм кан койгыч сугыш, Бөек Ватан сугышы башлана. Фашистлар Германиясе Советлар Союзына һөҗүм итә. Шул сәгать эчендә миллионлаган гаиләләрнең ышанычлары җимерелә. Тулы бер буынның язмышлары сындырыла. Ул еллар бер кайчан да онытылмый, мәңгегә йөрәкләрдә саклана. Әнием колхозда акча җыеп, бер сама ул председатель булып эшләгән, бер самолетлык акча җыеп хөкүмәткә җибәргән. И оннан Сталиннан рәхмәт хаты килеп алган. Тагын әтиемнең туганнары сугышкан, берсе югалып калды. Сугышлар бетсен иде, конечно, туктасын иде, Алланың рәхмәте белән. Аларга дуга кылабыз, катнашканнарга, сугыш бетүен теләп дугалар кылып, намазлар укыйбыз. Безнең бабаларыбыз, әти-әниләребез, әби-апаларыбызга төшкән авырлыкларга карамастан Россия җиңүгә иреште. Үз илен саклау өчен бөтен халык күтәрелә. Шуңа да 22 июнь горурлык көне дип тә атарга була. Сугыш 1418 көн һәм төн дәвам итә. Анда берничә дистә миллион кешенең гомере өзелә. Наш долг, наша святая обязанность помнить о тех жертвах Великой Отечественной войны. Это нужно не мертвым, это нужно живым. И, безусловно, в этот День памяти и скорби мы, челнинцы, находимся у самого святого места в нашем городе, у мемориала «Родина-Мать». Наша армия сегодня снова столкнулась. И страна на СВО с новым неофашизмом. И на примерах наших вооруженных сил мы строим новый пантеон героев. Победа будет за нами. Вечная память героям
и наша страна будет жить и процветать долгие годы. Хәтер һәм кайгы көнендә дошман белән сугышта һәлак булган барлык сугышчылар алдында баш иябез, алар безгә җиңү алып килде һәм якты киләчәк бүләк итте. Чара мәңгелек ут янында чәчәкләр салу белән тәмамланды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда һәм Тукай районында Корбан бәйрәменә әзерлек башланды. Бу мөселманнар өчен зур бәйрәм. Быел ул шәршәмбе 28 июньгә туры килә. Бу көнне корбанлыклар чалына. Тулырак хәбәрчебез материалында. Исмаиловлар гаиләсе 8 елдан артык сарыклар һәм кәҗәләр асрау белән шөгыльләнә. Бу эш 7 баштан башланган булса, хәзер аларның хуҗалыгында 1500-дан артык хайван бар. Аларның күп өлеше сатыла, корбанга чаласы хайваннар өчен таләпләр дә бар. Алар сәламәт, тышкы яктан кимчелекләрсез булырга тиеш. Шуңа да Исмаиловлар аларны карауга зур игътибар бирә. Ветеринар табиблар атна сайын сарыкларны карый, анализга конала. Каждое животное в нашем фермерском хозяйстве имеет ветеринарное свидетельство, оно осмотрено ветеринарами, имеет все положенные прививки по календарю. У нас животные выращены в экологически чистом месте, то есть они пасутся на полях. Ашату рационы да җентекләп контрольда тотыла. Арпа, печән, фураж ашаталар. Корбан бәйрәме алдыннан сарык сатып алу мәсьәләсе аеруча кискен тора. Шуңа да Исмаиловлар белдергәнчә, корбан өчен сарыклар исламның барлык таләпләренә җавап бирерлек булсын өчен тырышырга кирәк. Корбан чалу һәм аны бүлү диннең барлык кагыйдәләрен һәм санитар нормаларны үтәп башкарылырга тиеш. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки.